Hayırlı gün, исәнмесез коллегалар. Татар-информ мәгълүмат үзәгендә без бүген Әтнә Татар дәүләт драма театрын сәламлыйбыз. Алар «Синяя птица» бәхет кошы спектакле белән Казанга Курчак театрына килә. Һәм менә шушы уңайдан без бүген студиябызга чакырдык. Мин спикерлар белән таныштырам. Ленур Зайнуллин, Габдулла Тукай исемендәге Әтнә дәүләт драма театры директоры, Рамил Фазлыев, шушы театрның баш режиссеры, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Лилия Бахаутдинова, бәхет кошы мюзиклы хореографы, Дорога из города Бию театрының баш балетмейстеры, Юрий Федоров, бәхет кошы мюзиклының композиторы, һәм Гүзәл Гафарова, шушы спектакльдә мәче ролен башкарган артистка. Хәерле көн, исәнмесез хөрмәтле кунаклар. Беренче сорау Ленур әфәнде сезгә булыр. Бу бәхет кошы спектаклен Казан сәхнәсендә, Казан Курчак театры сәхнәсендә күрсәтү ул экспериментме, әллә инде сез җитди рәвештә балалар өчен спектакльләр белән эшли башладыгыз дигән сүзме? Рәхмәт. Исәнмесез, хәерле көн. Әкият театрында бу спектакльне тәкъдим итү ул әлбәттә инде безнең бик күп еллар biz шушы хыялны эшләдек. Бу алдан безнең планлаштырган эш иде. Балалар өчен генә эшләнгән эш түгел бу. Әйтеп китәсе килә, безнең ул спектакль гаилә белән карый торган мюзикл, ул шундый бик эчтәлекле дә. Анда олы кешеләргә дә карарга, гомумән гаилә белән карый торган спектакль килеп чыкты. Без уйлаганча шундый менә тотынганда ук шундый безнең проектыбыз иде инде ул. Һәм уйлаганнан да әйбәт чыкты, Аллага шөкер. Анысы өчен инде рәхмәт әйтәсе килә менә шушы безнең хореографларга, композиторга һәм инде режиссерга. Шулай ук сүземне шул сөйли башлагачтан инде әйтәсем килә, анда безнең ул спектакльдә үзебезнең Әтнәнең сәнгать мәктәбенә йөргән, театр студиясына йөргән балалар 2013 елны Созвездие Йолдызлык фестиваленең гран-при иясенә лаек булган Алчәчәк бию төркеме һәм шулай ук Созвездие фестивалендә күп еллар катнашып, шулай ук призлы урыннар яулаган Конфетки вокал ансамбле катнаштылар. Гомумән анда 56 Әтнә балалары һәм инде үзебезнең артистлар белән бер рәттән алар катнаштылар. Һәм инде менә режиссердан да сорыйсым килә, ни өчен сез Казан тамашачысы балалары белән менә шушы спектакльгә килергә тиеш дип саныйсыз? Безне үгетләп карагыз әле. Мен бераз ярактан башлыйм инде сүзне, чөнки безнең иң беренче максат ни өчен без бу әсәргә тотындык, ни өчен без аны балалар белән эшлибез. Чөнки балаларыбыз безнең киләчәгебез, театр сәнгатенә балаларны гашык итү, җәлеп итү максаты тотылып куелган иде бу әсәрне кую өстендә эшләгәндә. Чөнки безнең инде үзегез беләсез, Әтнә театрының тарихын бездә авыл җирлегендә урнашкан театр. Монда инде бу театр аркылы 100 еллык тарих барышында, 100 еллык тарих барышында бу театр аркылы миңа калса Әтнәнең барлык семья членнары бу театр аркылы узгандыр дип уйлыйм. Шуңа күрә балаларыбызны театр сәнгатенә тәрбияләү тарафыннан алынган әсәр иде бу. Ни өчен менә Ленур әфәнде әйтеп китте, монда 54 бала эшли. Бу спектакль өстендә ике хореографический коллектив, бер вокальный коллектив и бер театральный студия балалары. Чөнки бу әсәр музыкаль әсәр беренчедән. Ул җыр бию белән тоташып бара. Икенчедән бу әсәр фәлсәфи ягыннан да тирән әсәр. Каралыш ягыннан да миңа калса бик җиңел карала. Шуңа күрә Казан тамашачысы битараф булмастыр дип уйлыйм бу әсәрне караганда. Шундыйрак фикер.
Рахмат. Следующий вопрос, Лилия Александровна, вам и Юрий Владимирович, вам. Для вас это первый опыт работы с Татарским государственным театром. Расскажите, пожалуйста, о процессе, как все это происходило. Лилия Александровна, с вас начнем. Здравствуйте. Во-первых, хотелось, конечно, сказать, что да, это наш первый опыт, и за это мы очень благодарны Ленору, за то, что он предложил нам такую историю с Айратом, за то, что он собрал такую замечательную команду. Когда мы узнали, что музыку будет писать Юра Федоров, мы вдохновились, конечно, потому что мы с ним неоднократно работали, и работы были удачные всегда. Работать с государственным театром было несложно, потому что у нас большой опыт работы, и наши работы тяготеют всегда к театральным постановкам ближе, нежели как к обычным каким-то танцам. И мы всегда очень в своих каких-то работах привносим вот эти элементы мюзикла. Мы на них, собственно говоря, учились, росли на этом. Вот. Ну и музыка Юры, конечно, вдохновляла очень. Она получилась такая авторская, волшебная, необычная. У нее столько всего было. В общем, покопаться было интересно, безумно. Вот. А ребята, которые вот в команде были в качестве танцоров и актеров нам предложены, они все такие оказались очень живые, открытые к нашей хореографии, к нашим предложениям. Пусть у них не всегда что-то получалось, но это их вдохновение, их желание, оно компенсировало, конечно, какие-то моменты, может быть, технические. Вот. С большим энтузиазмом они взялись за эту работу. Вот. Так что мне показалось, что было очень легко, достаточно. То есть какие-то сложности мы преодолевали, так тоже весело. Вы ведь привыкли работать с профессионально подготовленными ребятами. Вы их обучаете здесь, в Казани, да, в своей студии. А здесь это просто сельские ребята, которые никогда не занимались хореографией. Вот насколько это было сложно? Нет, они занимались хореографией. Вот уже Ленур сказал, что там был Алшащак. Это хорошо подготовленные ребятки. Но были, конечно, ребята-актеры. Но с включенными людьми, когда они понимают задачу, когда они органичные. То есть наша задача была не научить их каким-то сверх того, что они умеют, а сделать так, чтобы движение на сцене было органично, музыкально, чтобы зритель музыку визуально уже воспринимал. Ну, насколько получилось, конечно, судить зрителю, но нам было комфортно. Спасибо. Юрий Владимирович. Добрый день. Вообще для меня эта работа такая знаковая оказалась, потому что я, во-первых, с большим энтузиазмом воспринял предложение Ленора Альферовича, и когда, в свою очередь, тоже узнал, что хореографией будет заниматься Лилия Айрат-Багаудинова, для меня это, конечно, было большой радостью, так как мы уже делали ранее большие интересные проекты. Ну, вообще связывает нас многолетняя творческая дружба. Вот. А вторым моментом явилось то, что я достаточно давно уже не писал, скажем так, музыку на татарском языке, песни на татарском языке, потому что в свое время достаточно много работал на татарской эстраде, и потом был некий перерыв такой творческий, и я уже больше в деятельности стал работать с российскими проектами. Вот. Но как-то так очень быстро отозвался и вот хотел, в свою очередь, сказать Гульса Баталову, очень замечательные тексты, которые просто, они уже сами по себе звучат мелодично, и на них было очень здорово сочинять мелодии. Вот. А все, что касается стилистики музыкальной, очень было радостно, когда Ленор предложил концепцию совмещения классической музыки и элементы татарской музыки, потому что все-таки это пьеса Метрелинка, да, и понятно, что должен был какой-то некий французский колорит, поэтому я за основу взял начало 20 века, это стилистика Мориса Равеля, вот, и как-то мне показалось вот этот синтез немного неоклассики и, скажем так, народной музыки. Ну, мне кажется, все удалось в какой-то степени. Не знаю, конечно, судить зрителя, но в целом была очень интересная работа. И вообще думаю, что в дальнейшем, как бы, вот, все, что касается именно театральной музыки, вот в этом есть будущее для меня, по крайней мере, то есть совмещать вот такие вещи. Спасибо. Спасибо, Гузель. Сізге де сұрау. Сіз бұл спектакльде мәші рөлін башқарасыз. Мына бұл проектта қатнашу сізге нәрсе берді һәм рөлігіз турында да сөйлеңіз әлі біраз. Хайырлы иртәләр, исәнмесез.
Әйе, бу спектакльдә миңа мәче роле насыйп булды уйнарга. Бу күбрәк инде безнең балаларга багышланып эшләнгән спектакль, шуңа теге актерларга теге янды язып та чыктылар, актерлар үзләрен бик күрсәтә алмадылар дип. Ләкин бу дөрес түгел. Без менә шулай ук Багаудиновлар белән эшләү мин бик шат, чөнки без барыбер үзебезнең уровеньне әйтәсем килә күтәреп җибәрдек дип. Әлбәттә инде Юрий Федоров белән эшләү бик күңелле булды. Без җырлар ягыннан да үзебезнең уровеньне күтәрдек. Бик күңелле булды эшләү. Бик. Рәхмәт. Һәм инде журналистларга сүз бирик. Рәхим итегез сорауларыгыз. Татар-информ Рузилә Мөхәммәтова. Бу сорау Лилия Александровнага. Балаларга нинди булса бер кастинг уздырылдымы? Сезнең балаларны сайлау процессы ничек барды? Кастинг проходили ли? Дети проходили ли кастинг? Как проходил отбор? Ну, по большому счету, на самом деле, вопрос, наверное, к Рамилю, скорее всего, потому что, когда мы приехали, команда была уже набрана, и нам просто ее показали в том виде, то есть они показали ее и немножечко рассказали об особенностях взрослых актеров, какие у них амплуа, да, что они могут, то есть мы уже знали. Вот. А дети тоже... В процессе тех или иных постановок мы, конечно, там что-то корректировали, меняли, кого-то убирали подальше, кого-то приближали, в зависимости от того, что они могут. Вот. Но я еще хотела бы сказать, раз уж воспользовалась микрофоном, огромное спасибо, конечно, Рамилю, потому что, по большому счету, ответственность за постановку вся лежала на нем. Вот. И он как бы все наши идеи, все наши поиски корректировал очень удачно все. Потому что пьеса огромная, пьеса включает в себя столько, настолько многогранные, столько философских моментов там, и уложить это, пусть даже в двухчасовой мюзикл, и сделать его достойным, сделать так, чтобы зритель ушел после этого еще унеся с собой массу вопросов, раздумий и под впечатлением. Это, конечно, большая заслуга режиссера. Вот. Большое спасибо хотела сказать ему и за работу с актерами и четкую постановку задачи нам, хореографам. Демәк, сорау Рамил әфәнде сезгә. Әлбәттә инде кастинг булды. Без балаларны әлбәттә сайладык. Сайлап алдык. Менә минем әйтәсе килгән сүзем шул. Гүзәлгә дә кушылып әйтәм. Беренче максат безнең театр артистларын, профессиональ артистларын беренче планга чыгару түгел иде. Беренче планга именно балаларны чыгару иде. Безнең артистлар икенче планда, аларга ярдәм итү шикеллерәк кенә алар булырга тиешләр иде. Чөнки әйтәм бит, беренче главный персонажлар бөтенесе монда балалар. Шуңа күрә сезгә бәлки тыелгандыр, безнең артистлар каядыр югалып калган шикелле, теге караңгыда калган шикеллерәк тыелгандыр. Ул именно теге уйланып эшләнгән әйбер, балаларны беренче рәткә чыгару, беренче планга чыгару фикере белән эшләнгән әйбер иде. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сораулар, коллегалар. Мөмкин. Фәнзилә Мустафина безнең гәҗит. Сез бит инде бу спектакльне әтнәдә күрсәттегез. Ничек кабул иттеләр менә музыкаль спектакль урысчадан күчереп әйткәндә кирдеме халыкка? Рәхмәт. Белмим инде ул җавапка менә сезнең коллегаларыгыз, анда ул спектакльдә булган коллегаларыгыз яхшырак җавап бирдер дип уйлыйм. Мин үз спектакль. Сезгә ничек тоелды менә? Кабул итә алды кебекме халык? Миңа калса, халык бик җылы кабул итте, бик тетрәнеп чыктылар миңа калса спектакльдән. Күздәр җүгеш иде миңа калса. Спектакльне бик ошатты Әтнә халкы. Әтнә халкы гына түгел, без инде аның премьерасы 28 декабрь көнне башланды. 3 көн рәттән барды ул безнең. Анда бит инде яңа ел алдыннан ул бигрәк тә шул яңа ел темасы да бар иде инде ул спектакльдә. Яңа ел төнендә булган мөгъҗиза дип әйтим инде. Премьера 3 көн барды. 3 көн аншлаг. Яңа елдан соң да безнең 2 көн, хәтта бер көнне без 2 тапкыр күрсәтергә мәҗбүр булдык, чөнки чит районнардан да, Казаннан да кайтучы инде ишетеп, хәзер бит инде Instagram рекламалар бик күп булды, кайтучылар булды. Әле дә сорыйлар, һәм без менә инде үзебезнең планга керттек, Казанга килгәнче бер кабатлап алу да булыр, Әтнәдә тагын күрсәтәбез спектакльне. Гафу итегез, шундан тмагыз, Әтнә халкы бит 3000 халык кына Әтнәдә. Без гадәттә үзебезнең премьерларыбызны уйныйбыз
2 максимум 3 күн. Менә бу 6-7 мәртәбә ойнау ул үзе әйтәдер инде бу саннар, тагын сораулары, спектакльне карыйсыз киләләр, тагын ул үзенә үзе җавап бирәдер. Тагын бер сүз әйтәсе киләдер, менә әйтмичә калдым, менә спектакль дөрестән дә, әгәр дә аны тулысынча куйсак, аны 6-7 сәгать уйнарга кирәк иде. Без спектакльнең 3тән 1 өлешен генә калдырдык. Бик каты кыскарту булды спектакльнең пьесаны. Менә 2 сәгатькә Кыскартканга карап, аның мәгънәсе югалмады. Анда Морис Метерлингның әйтәсе килгән сүзен без әлбәттә инде тамашачыга җиткердек. Рәхмәт. Микрофонга ярыймы? Микрофонга. Хәзер бит инде менә районнарда гына түгел, әйме бик күп авылларда клублар төзекләндерелде, яки хәтта бөтенләй яңалары ачылды. Теге 30 йортлык авылларда да һәр клублар ачылды. Менә сезнең шушы спектакльгез яки башка спектакльләрегез белән шундый кичкенә авыл сәхнәләренә алып барырлыкмы? Декорационный решение ничегрәк хәл ителә? Рәхмәт. Бу спектакльне бәхет кышын әлбәттә инде ул авыл клубларында күрсәтә торган түгел. Анда бит инде әйтеп киткәнчә 50 фақат район үзәкләре, шәһәрләрдә күрсәтеп була торган спектакль. Анда 76 артист кына бит инде багалар белән. Аның декорациясы да бар. Анда безнең инде художникның да идеясы штангетлар белән бәйле, шуңа күрә ул андый клубларда күрсәтергә мөмкин түгел ул спектакльне. Әлбәттә бар. Без бит спектакльне эшләгәндә, Рамил Гафетина, без эшлибез декорацияны иң основной дип әйтәм инде декорация безнең шушы шәһәрләрдә, районнарда, һәм без тагын эшлибез кичкенә декорация, ул инде театр телендә выездной дип атала, фақат менә шушы кичкенә авылларда куеп уйный торган итеп эшлибез декорацияларны. Мин бу сүзгә тегенчек дип әйтәм. Наболевший больной урысча кушылып әйтәсем килә. Ул бина гына тизеп кую, ул бит театраль площадка иштур дигән сүз түгел. Аның бит менә даже грубо гына алсак, әгәр дә менә даже утын гына да алсак, ул бит театраль ут түгел, анда куелган утлар ул театраль ут түгел. Театр өчен бит гомумән атмосфера создавать итер өчен инде сәхнәләр, интимный сәхнәләр создавать итер өчен аның өчен театраль ут кирәк. Анда менә мондый простой концертный теге нәрсә дип әйтәм инде, дневной утлар. Анда спектакль уйнау бик авыр. Бу беренчедән, икенчедән дөрестән дә менә Ленор Инфилович әйтеп китте, декорация зур. Современный технологиялар дип әйтәбез инде, экраннар, нәрсәләр, утлар, декорация, артистларның күп булуы, балаларның 54, үзебезнең артист 25 артист менә санап карагыз. Күпме кеше сәхнәдә бер юлы бит анда ул кичкенә генә 6-га 6 булсынмы, 5-ка 5 анда обычный площадкалар була. Анда ничек сыйдырып бетерәсең аңа кадәр кешене? Без инде ул авыл җирендә клублар төзү проекты ул әлбәттә бик кирәкле. Без аны кемгәдер сүз тискәре сүз әйтәсе килеп әйтмибез. Әмма дә ләкин безнең инде республикабызда 15 дәүләт театры бар. Инде ул клублар төзелгәчтен театрлар турында да онытмасыннар иде һәм алга таба менә шул булган инде авыл җирендә клубларга ниндидер менә Рамил Ратипович әйтеп киткәнчә, театрга туры килә торган технологиялар бәлки кертерләр. Һәм инде төзисе клубларны бәлкем сразу шуңа яраклаштырылып бәлкем төзерләр. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сораулар. Рәхим итегез. Мәгәр журнал нигә әлегә сәлим сөйләргә булдыгыз? Үзегез әйтәсез, ул беренчедән катлаулы, икенчедән кыскартырга бик каты туры килде. Нинди максатларны күзәттегез? Авыл җирләрендә театрга чынлап та җиңел булмагандыр, шундый сәхнәләштерү. Рәхмәт сорауыгыз өчен. Иң беренче мин әйтеп китәсем килә. Мин театрга 15нче елны килдем эшләргә инде. Шул елны ук безнең театрыбызның бик талантлы артисты бар. Атказанган артист дип әйтәсем килә, Марат Хабибуллин, һәм
бу аның хыялы булган. Менә шушы безнең әтнәдә бит инде Алчәчәк төркеме бар, конфетки вокал ансамбле бар. Ул мин эшли башлаган көнне үк шушы идеясы белән бүлеште һәм без менә аңа инде ничә ел әзерләндек. Шушы хыялны чынга ашырырга. Әсәр беренчедән язылган 1908 елны. Һәм инде безнең театрыбызга да 100 ел тулды бит инде белгәнегезчә декабрь аенда без аны билгеләп үттек. Һәм без үзебезне иң беренче чиратта менә сынап карыйсыбыз килде. Бу безнең көчебез бар микән шундый зур әсәрне эшләп чыгалар дигән. Ленар Эльфирович бәлки 15 елда килеп кенә күбәйберләрне белмидедер бәлки. Ул әсәрне тотыну безнең аңа кадәр үк фикер бар иде. Ул фикерне Малата җиткерде 15 елда. Бу беренчедән, икенчедән безнең Әтнә театрының беренче спектакле 18 елда куелган Бәхет кышы дип атала. Бу бик, ничек әйтим, символично. Безнең шуңа күрә 100 еллыкка уже без алдан ук әзерләнеп, менә бу Бәхет кышын куярга дигән максат куйган идек 100 еллыкка. Шуңа күрә ул теге бүген генә алып, бүген генә уйланып эшләнгән эш түгел. Ул инде алдан 100 еллыкка багышланган, шуңа дип әзерләнгән эш иде. Күптән барган эш, 5-6 ел әзерләнеп барылган эш иде. Рәхмәт. Рәхмәт. Тагын сораулар? Тагын бер сорау бар иде. 76 артист катнаша торган спектакльләр көн сайын булып тормый, шуңа күрә бюджетын ишетәсе килә. Һәр артистка, һәр уйнаучыга костюм тегелдеме гомумән? Әйе, мин инде аның бюджетын хәзер сезгә түгел генә әйтә алмыйм. Әйтеп китим шуннан башлыйм сүземне. Бу безнең спектакль Кече шәһәрләр Бердәм Россия партиясының Кече шәһәрләр проекты буенча эшләнде. Инде яшерен батырын түгел, инде һәрбер андай зур проект инде бик зур финанс, матди чыгымнар таләп итә. Мин сезгә шуны гына әйтә алам, 113 костюм тегелде. Инде якынча гына бер костюмны бәясен беләсездер, менә шуны 12 тапкырлагызда сезгә костюмның бюджеты килеп тә чыга. Аңа күлмәккә чалбарда, аяк киемендә, башлыкта бергә санасагыз. Носки. Санауны үзебез саныйбыз, бер костюмның бәясен әйтегез инде. Анда бер костюмның бәясен әйтеп булмый, чөнки барында костюм 6000-гә дә төшкән костюм бар, 15000-гә дә төшкән костюм бар. Ну, средний шуннан тапкырлагыз инде, мәсәлән, оңа. Рәхмәт. Рузилә. Вопрос приглашенным Махавдинову и Федорову. Атнинский театр, он относительно такой, в хорошем смысле, консервативный театр. И такие продвинутые, вот, которые работают в российском уровне. Все ли ваши идеи они приняли? Не были ли какие-то вот противостояния во время работы? Ну, если в шутку, то были, конечно, на репетициях такие фразочки. Ну, я тут так прыгать должен, как кузнечик и так далее. Вот, но это просто моменты рабочие на самом деле. А по большому счету можно сказать, что с огромным энтузиазмом вообще воспринимались любые идеи. То есть любые какие-то сложные трюки, поддержки, они прямо рвались туда так, что не все профессиональные, ну, зная, чем это грозит, не все профессиональные танцоры этим будут заниматься. А тут люди, ну, во-первых, надо отдать как бы должное разного возраста, абсолютно, с уже, допустим, Марат Абай, да, он, ну, заслуженный, перезаслуженный артист, он относился ко всем с таким же энтузиазмом, как и молодежь рвалась в бой, таскал на себе там героев и так далее. То есть, ну, все наши технические приемы, можно сказать, мы выполнили, ну, по большому счету целиком. Вот. Идеи воспринимались легко. А в плане музыки, Юр, что там были у тебя? В плане музыки, в принципе, по большому счету, конечно, было все достаточно комфортно, потому что и идеи, в общем, никто не мешал в этом плане. Рамилю, конечно, большое спасибо, потому что самое активное участие принимал, вот, несмотря на то, что режиссер, но
вплоть до музыкальной студии вместе сидели, вместе записывали. Вот. Была самая главная для меня сложность, конечно, это вопрос номер один, и который мы изначально озвучили с Ленуром Альтировичем, это певцы. То есть артисты, поющие, не поющие, потому что много песен, и все-таки, конечно, учитывая сюжет, то есть хотелось какую-то более продвинутую музыку такую написать, как я уже ранее об этом говорил. Но, к моему счастью, к огромной радости, в основном большой процент артистов оказался поющими, и, в принципе, достаточно такая интересная творческая работа происходила на студии, и вот, как я уже ранее говорил, Рамиль тоже принимал, даже записывал бэк-вокал. Вот. Так что просто мы делали несколько вариантов, перестраховывались на случай, если вдруг, ну это нормальная практика, если артист заболеет, то есть если не будет все это петься живьем, но все в итоге срослось хорошо. Вот. Ну, мы, наверное, не откроем тайну, да, что у нас вот на премьере как раз Атнинский театр поразил грипп. Вот, и когда была премьера, больше половины артистов и даже детей очень сильно болели. И вот представляете, насколько вот мне, например, было это очень удивительно и важно, что все они, несмотря на температуры свои, на болезни, продолжали работать и делали это просто из последних, из самых лучших сил, в таком воодушевлении. От этого, может быть, случилась премьера, на которой люди, просто те зрители, которые зашли, они вышли совершенно другими людьми, потому что слезы были. После первого отделения одна реакция людей была такое, то есть был какое-то недоумение, что ли, какая-то тишина, все немножечко оглядывались друг на дружку, ждали, что же будет дальше. После второго это были совсем другие люди. Если сказать, что там были вот слезы не только радости, но и очищения, я, наверное, не навру, потому что нас с таким воодушевлением и с таким непрофессиональные, как говорится, актеры, вот эти дети и все приглашенные ребята, кто участвовал, отдались настолько, что это, мне кажется, не всегда случается иногда и в профессиональных таких театрах, труппах. Вот, хотелось бы. Дети из Атнинского? Из Атнинского целиком. Когда мы начинали, переживали мы, конечно, и даже Ленур говорил, но если что, вы своих подтянете, у нас же есть своя студия. Мы говорим, да, конечно. Но когда мы начали работать, я поняла, что не будет такого. Потому что дети легко очень воспринимали, и кроме того, оставались еще после нас моменты, которые надо репетировать, и там очень хорошие репетиторы, педагоги. Пусть они что-то сами не могли поставить, но очень четко они выполняли то, что нужно. И мы приезжали к следующему приезду, и были уже наработанные материалы уже дети. То есть они очень сильно поменялись, дети, очень сильно за это время выросли профессионально. Вы знаете, это огромная, вот эта хорошая история, которая хорошо бы, вот я поняла по вашему вопросу, в других каких-то сельских там уголках, да, и прочих, вот она бы хорошо, чтобы распространялась, потому что дети жили этой мечтой, они тоже стали другими. Что-то изменилось, это прямо здорово. Для артистов тоже было, в свою очередь, большим испытанием, потому что после того, как все это закончилось, было много диалогов, и некоторые сознались, честно, что да, вначале казалось это все нереальным, это все спеть, выучить, и ведь помимо всего прочего еще надо не забывать, что была хореография, и для них это все было действительно, но я не знаю, Рамиль тоже говорил, что это такой большой проект достаточно, поэтому, не говорю, все как-то срослось, было очень много работы, но все ожидали, вот, каков будет результат, но действительно, когда на примере вот это было единение, мы поняли, что, наверное, сделали что-то такое стоящее. Мен енді коллегалардың сөзін давам етіп бір фикірімді жеткізгісі келем. Ең башта шушы проектқа алынғанда балалар білешейбіз бит, балаларның түгел әле аларның әти-әниләре бар, аларның оқу процесі бар. Бик ауыр болды деп әйтәм, яшермим, әти-әниләрне җыеп сөйләштек. Инде безгә каршы килүчеләр булмады, без бик борчылган идек. Ахыргы чиктә балалар шул хәтлек бирелеп эшләделәр. Менә Лилия Александровна әйтеп китте, авырткан вакытта без әйтәбез, хәтта бер репетициягә килмичә торыгыз дип киләләр. Репетициягә киләләр, катнашалар, берләштеләр. Һәм минем иң
Сейінгенім біз бейтінде әтиянилер, балаларыбыз бар, Аллаға шүкір, шушы планшет, интернет, телефон, менә алар иртә белән киләләр, 9-да репетиция башына, кичке 9-га хәтлек була, қолларында телефон юк. Менә алар без әзерләндек, әйтегәндә 3 ай, 4 ай алар ул әйбердән арындылар, дуслаштылар, аралаштылар, рәхәтләнеп йөрделәр һәм инде соңгы премьерада җыладылар. Чөнки эш бетте. Шуңа күрә мин инде менә Мәгариф журналының сорауын нәрсәгә алындыгыз дип мин хәзер әйтергә. Бу проектны инде без алга таба да балалар белән эшләүне дәвам итәсебез килә. Ул бик зур тәрбия булды алар өчен менә. Минем фикерем шундый. Һәм безнең эшебез, хезмәтебез әрәмгә китмәдер дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Рүзиләнең тагын бер сорауы бар. Ленор Ефировичка сорау. Балалар белән эшләүнең аның тагын балалар бик тиз үсәләр алар. Мен турда язган идем дә, сезнең бер ел чамасы вакытыгыз бар, ул балалар костюмнарыннан үсеп чыкканчы. Алар өчен яңа костюмнар тегеләчәкме? Балаларны алыштырасызмы? Әллә шушы бер ел эчендә сез спектакльнең бит күрсәтеп, фестивальләргә йөртеп, бөтен чыгарып өлгертәсезме аның уже бәясен дип әйтим. Кытайда теге агач аяк киеме киертәр, аяк үсмәсен өчен. Бездә бәлки шундыйрак нәрсә белән эшләрбез. Юк, үссеннәр, авыртмасыннар, үссеннәр генә. Без бит инде менә хәзер безнең бар театр студиясе, алар да эшли. Миңа калса инде әлбәттә безнең план шушы коллектив белән, шушы балалар белән без үзебезнең бөтен Татарстан республикасына күрсәтергә бу спектакльне. Безнең мондый хыялыбызда бар әле менә шушы спектакльне без бар бит инде безнең башта әйтеп киткән Созвездие йолдызлык фестивале. Инде безнең бер спектаклебездә хәтта без чакырдык ул фестивальнең генераль директорын, барыгызда белгән Туманов Дмитрий Александровичны. Рәхмәт аңа кайтты, карады, бик шатты һәм ризалашты. Без менә апрель айында шушы бөтен республикабызның иң талантлы балалары бит инде Созвездиегә җыела һәм аларның ничәдер этабы узганнан соң аларны җибәрәләр ял итәргә, аквапаркларга. Менә шул вакытта без шушы спектакльне хыялланабыз инде менә аларга күрсәтергә. Балалар үсәм инде Рүзилә, рәхмәт сорауы өчен әйтеп киткәнчә театр студиясе эшли. Әгәр дә кирәк булса, башка елларында ул спектакльне күрсәтергә без инде әлбәттә вот дигән бер бар бит инде керттербез, эшләрбез Алла бирсә. Исән сау булыйк. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы? Мин сорау түгел, җипләү рәвешендә булыр инде әтнәләрне. Балалар өчен спектакль куючы Камал театрыннан тыш безнең шит районнарда дип әйтик, мин районнарда эшләүче театрларда мин Әлмәт театрын беләдерим, Минзәлә театрын һәм әлбәттә Әтнә театрын. Миңа шәхсән менә бу зур проектка алынуның нигезен мин шуннан күрәм, ул дәүләт статусы алганчы ук аларның балалар өчен куелган спектакльләре минем пьеса буенча дип әйтик инде Татарстан буенча беренче урын алган иде заманында. Мин бу бик Камил Абисаттаров белән без Рәдиф Сәгъди драматург өчәү кайтып Әтнәнең театрында ул спектакльне без сәхнәнең үзендә дә залда утырып та караган идек. Һәм әлбәттә ул Казанда да алган вакытта беренче урынны алган иде. Менә буның җирлеге, бу районданың җирлеге булганлыгын саныйм мин. Чөнки ничектер балаларга мөнәсәбәт үзгә, балалар театрына мөнәсәбәт зурдан һәм менә шуның нәтиҗәсе буларак алар менә шушындый курыкмыйча, менә шушындый 76 кешелек дип әйтик инде коллективлы театрга алынулары ул зур батырлык. Мин аларга киләчәктә алга табанда зур уңышлар телим һәм Казанның Курчак театрында зур уңышларга ирешүен телим. Рәхмәт. Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, менә онлайн безнең матбугат конференциясе онлайн бара. Сорау килеп иреште. Бу спектакльне кассовый дип әйтеп буламы? Һәм татар балалар спектакле белән касса эшләп буламы дигән сорау килде безгә. Ленор әфәнде сезгә. Бу кешегә бик зур рәхмәт инде шундый игътибар өчен. Менә без башта әйтеп киттек, премьера безнең 3 көнгә генә планлаштырган идек. Яңа елдан соң да 2 көнгә куйгачтын, хәтта 4 январь көнне без аны мәҗбүр булдык 2 тапкыр уйнарга.
Иртә белән 10-да һәм кич белән. Миңа калса кассовый булырга тиеш. Чөнки андый проект бу бит әле менә барыбыз өчен дә ул беренче проект булды, андый массовый балалар белән. Шуңа күрә тамашачыга бит инде яңалык кирәк. Ул бик тиз арада без аны өметләнәбез таралыр һәм инде кеше күрәсе килеп килер дип карарга. Зиләнең сорау бар. Нур Эфирович, балаларга гонорар түләндеме? Алар күпме булса акча эшләдеме бу проект? Мин хәзер җавап бирсәм, сезнең икенче соравыгызны уже ансына әйтмим. Беләм нәрсә икәнен, түләнде. Сорауларыгыз калдымы тагын, коллегалар? Әгәр дә сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сезгә уңышлар һәм әлбәттә инде спектакльдә очрашканга кадәр. Барыгызга да бик зур рәхмәт.